اقرأ باسم ربك الذي خلق. Кардәшләрем, әгәр дә демократик ягыннан карасак, иң демократик китап ул Коръәни Кәрим. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә үз сүзен дә китерә, Иблисның да сүзен китерә. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Саякулу аллазина ашраку лау шаа Аллаһу ма ашракна ва лау абауна ва ла харрамна мин шәй". Мушрикләр әйттеләр: Аллаһ теләгән булса, без әтиләребез дә, әти без дә, әтиләребез дә ширк китермәс идек һәм бер нәрсә тыймас идек. Әл-Ән'ам сүрәсе, 148 нче аять. Нәрсәгә намазны үтәмисең? Ну, Аллаһ язган. Нәрсәгә урлыйсың? Аллаһ язган бит инде. Нәрсә зина кыласың? Ну, Аллаһ язган. Аллаһ кулында бит бөтенесе. Аллаһ кулында, әйе. Ярый. Ризык бит бу дөньяда Аллаһ кулында, шулай бит? Әйе. Соң нәрсәгә соң син төне көне эшлисең? Ризыкны булдырыр өчен бу дөньяда фатир, машина, ашарга, киенергә. Менә шуларны булдырыр өчен көне төне эшлисең бит, Аллаһ кулында дип әйтмисең. Соң ни өчен бездә, кардәшләрем, әгәр дә без дин турында әйтәбез, без әйтәбез, Аллаһ кулында дибез. Әгәр дә мал турында сөйләшсәк, үзебез тырышабыз, тырмышабыз. Хәтта төрле кызык мәкальләр дә уйлап чыгарабыз. Кем эшләми, шул ашамый дибез. Шулай бит. Соң әгәр дә менә бу дөньяда кем эшләми, шул ашамый, киләчәк ахирәткә дә карата шулай ук. Кем бу дөньяда тырышмый, ахирәттә рәхәт булсын өчен, ахирәттә дә рәхәт булмас. Ахирәттә дә ашамас. Ә ашаса, зыян китерә дигән начар, тәмсез Тәненә, җәсәденә зыян китерә торган нәрсәләр, әлбәттә, ул ашаячак. Җәһәннәм утында. Шуңа күрә шуны онытмаска кирәк, кардәшләрем. Чөнки кайбер очракларда кешегә аңлатасың, тырышасың, теге шундый хис барлыкка килә. Ул, имештер, как будто теге Җәбраил алейһиссәлам килгәнне көтә ахрысы. Теге Җәбраил алейһиссәлам килә дә, кулыннан тотып, әйдә, Ибраһим намаз укырга дип алып бара шикелле. Әлбәттә, без күп очракларда намаз турында сөйлибез, аны мисал итеп алабыз, фәкать Уйламагыз теге, без намаз укыйбыз инде беләбез, намаз турында сүз бармый фәкать. Намаз ул мисал гына. Без бөтенебез үзебезнең гаепләребезне беләбез. Бу вагаз да ул безнең гаепкә борылган, аларга юнәтелгән, кардәшләрем. Менә шул бездә хата булган нәрсә. Бездә кимчелек булган нәрсәгә бу юнәтелгән вәгазь. Шуңа күрә әгәр дә бар икән, без аны әлбәттә юкка чыгарырга тиешбез. Булдыра алмыйбыз, Аллаһ кулында дип утырырга, көтеп торырга кирәкми. Чөнки әлбәттә Аллаһ кулында, ләкин Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебезгә ихтияр хакын бирде. Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Иннәкә ла тәһди ман әхбәбтә, вәләкинна Аллаһ яһди ман яшә. Хакыйкатьтә ди, син яраткан кешеләрне туры юлга күндерә алмыйсың, ләкин Аллаһ кемне тели, шуны туры юлга күндерә. Әл-Касас, Әл-Касас сүрәсе 56 нчы аять. Менә бит. Әле дә хәзрәт әйтте, Аллаһ Тәгалә кемне тели, шуны күндерә, ә кемне теләми, шуны күндерми. Моны да, кардәшләр, без аңларга кирәк. Онытмаска кирәк. Чөнки беренче, Аллаһ Субхану ва Тәгалә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу мәгълүматны мәгълүматны җиткезде ни өчен? Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу көне төне кешеләр өчен кайгырып йөридер иде. Кешеләр намазда түгел. Кешеләр Аллаһка ышанмаган. Менә шуларны кайгырып Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзен начар хәлгә кертәдер ие. Һәрбер кешене кайгырып. Без аны әле булдыра алмыйбыз. Без бит хатыныбыз, балаларыбыз өчен, туганнар өчен кайгырабыз, уйлыйбыз, фикерлибез. Ә менә чит булган кеше турында. Ә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен кавым өчен шулай кайгырып йөргән. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа индергән, син кайгырма ди. Бу синең кулыңда түгел, бу эш Аллаһ кулында. Анарга тәвәккәллә, сәбәп кенә кыл, ләкин кайгырма. Икенче яктан, әгәр дә Пәйгамбер Аллаһ субхана ва тааля Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә менә шул көчне биргән булса иде кешене туры юлга күндерергә. Бит ул Аллаһ кулында. Ә менә Пәйгамберебезгә ул көчне биргән булган булса, нәрсә булыр иде? Гаделсезлек булыр иде. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля әгәр дә теләсә, бөтен кешене туры юлга күндерә аладыр иде. Бөтен кешене. Ләкин алай эшләмәде. Һәрбер кешегә ихтыяр хакын бирде. Нәрсә телисең, шуны эшлисең. Ләкин ихтияр аша кылынган гамәлләр өчен Аллаһ субхану ва тааля алдында эшлисең, җавап бирәчәксең. Монда бернинди дә ни юк. Шик тә юк. Бернинди шик юк. Аллаһ субхану ва тааля җавап бирәчәксең. Шуңа күрә бу яктан да Пәйгамбәребезгә ул көчне бирмәве яхшы, чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен кешене кайгырып, юлга туры юлга күндергән булыр иде. Һәм кеше әйтергә, миндә ихтияр хакы юк иде. Ә хәзер кеше алай әйтә алмый. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәтта анарга да ул хак бирелмәгән иде. Шуңа күрә дингә чакырабыз икән, аңлатабыз икән, онытмагыз. Аның намаз укуы да, гөнаһ кылмавы да, туры юлдан баруы да безнең кулда түгел. Без фәкать аңлатабыз. Хәтта безнең балаларыбыз да безнең кулда түгел, кардәшләрем. Безнең балалар да безнең кулында түгел. Фәкать әгәр дә без туры юлда булсак, бәлки Аллаһ субхану ва тааля безгә мәрхәмәтләрен күрсәтеп, балаларыбызны туры юлдан алып барыр. Бәлки. Шуңа күрә Аллаһка ялварып сорыйбыз, дога кылабыз, сәбәп кылабыз, ләкин нәтиҗәсе барыбер Аллаһ Тәгаләдән. Балалар кардәшлек безнең кулда түгел. Балаларга аңлатабыз, күрсәтәбез, тырышабыз аларның йөрәкләренә дингә карата, Аллаһ карата, Аллаһка карата мәхәббәт салырга. Менә шул безнең эшебез, безнең вазыйфабыз, кардәшләрем. Хәтта Умар бин Хаттаб турында без кайбер чакта чакларда кешеләрне күрәбез дә бит, әйтәбез, бу, наверное, беркайчан дингә басмастыр. Менә шул сүзләр дөрес түгел. Умар бин Хаттаб мәҗүсилек вакытында сахабалар әйтәләр иде. Бездә анардан күбрәк курккан кеше юк иде. Гомар бин Хаттабтан бөтен кеше сахабалар куркалар иде. Шундый каты иде ул мусульманнарга каршы. Керешәдер, эшлидер ие, анардан куркалар ие. Аллаһ Тәгалә шул кешенең йөрәген алды да бирде, борды бер секундта. Алды да борды. Һәм туры юлга күнде. Шуңа күрә кеше турында бу намазы беркайчан басмас. Бу мондый булыр, бу начар, бу тегеләй, бу җәһәннәм утында дип әйтергә ярамый. Бу безнең кулыбызда түгел, бу Аллаһ кулында. Чөнки хәтта туры юлда булсаң да әле мәгълүм түгел кая син барасың. Шуңа күрә без сорыйбыз да, Я мукаллибәл кулуб, сәббит кулубана аля диник. Эй йөрәкләрне әйләндерүче Аллаһка карата дога кылабыз. Безне синең динеңдә, динеңдә ныгыт. Хәтта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе дә шул доганы кыладыр иде. Ә ул, ул доганы кылгач инде, кардәшләрем, без дә көн саен ул доганы кылырга тиешбез. Өченче кардәшләре бу аятькә карата Кешеләрнең теләкләренә, ихтыярларына каршы ислам диненә кертергә мөмкин түгел. Лә икраһа фид-дин, динебездә көчләү юк. Әгәр дә кеше дингә керим дисә, инде кертә алмыйбыз. Хәтта әгәр дә син кызга өйләнәсең килә икән, ул христиан икән, син көчләп аны дингә кертә алмыйсың. Бу синең вазыйфаң түгел, бу безнең вазыйфа түгел. Без аны булдыра алмыйбыз. Я үзе ислам динен кабул итә, я өйләнәсең килә икән, шулай өйләнәсең шул хәлдә. Көчләп дингә кертеп булмый. Бу безнең кулда да түгел, кардәшләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә ярдәм итсә иде. Һәм менә шул нәрсә әйтәсем килә, әгәр дә Аллаһ Субхану тәгалә кемне тели күндерә, кемне тели адаштыра, шулай бит? Монда инде сорау туа. Әгәр дә мин тырышам, әгәр дә мин Аллаһ юлында ихлас белән йөрим, неужели мин Аллаһ Тәгалә туры юлдан алып бармас микән? Аллаһ Тәгалә безгә хадис кудусида әйтә, Вә иза тәкарраба иләйә абди шибран тәкаррабту иләйһи зираан. Әгәр минем колым, ди, карыш, пять, ераклыгында якынайса миңа, ди, мин аңа терсәк ераклыгында якынаермын. Вә ин атани мәшьян атайтуху һәрвәлә. Ул миңа ашыкмыйча килсә, мин анарга ашыгып килермен. Һәм әгәр дә минем колым миңа тиз адым белән килсә, мин анарга йөгереп килермен. Ягъни Аллаһ субхана ва тәгалә беркайчан да иманлы кешеләрнең иманын юкка чыгармас. Әгәр дә без тырышабыз икән, Алла әгәр дә без сорыйбыз икән, ихлас күңелдән, Аллаһ субхана ва тәгалә безне адаштырмас. Бер бабай әйтмешли, бабай кем җәннәткә эләгә дигәч, ну без эләкмәсә кем эләксен инде ди. Менә шундый кардәшләр өмет булырга тиеш. Ул дөрес тә. Һәм икенче яктан курку да онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, "Ва ма кана Аллаһу лиюди'a иманакум". Аллаһ беркайчан да сезнең иманыгызны югалырга, иманыгызга югалырга бирмәс. Аль-Бакара сүрәсе 143 аять. Ләкин әгәр дә кеше тели икән үзе адашырга, инде үз хатасы, хатасы аша адаша инде ул беркайчан. Аллаһ Тәгалә чөнки һәрбер кешегә ихтыяр хакын бирде. Аллаһ һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә хадис кудсидә шундый матур сүзләр әйтә, мөрәҗәгать итә. Эй, Адәм баласы! Сине ризыкландырам, дигән вәгъдә бирдем. Күкләрне һәм җирне яралттым. Мин, бер кисәк ризык сиңа китерергә авыр буламыни? Юк инде, ризыгын Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебезгә бирә. Эй, Адам баласы, ризык турында синнән сорамыйм, синнән ризык сорамыйм, ди. Туры юлдан булу, булу турында сиңа, сиңа телим, синнән сорыйм, ди Аллаһ Тәгалә. Я Адәм баласы, ни өчен син мин, мин сорама, сорамый торган, мин теләми торган нәрсә белән күбрәк шөгыльләнәсең? Ә мин теләгән, сорый торган нәрсә белән әзрәк эшлисең. Аллаһ Тәгалә кардәшләрем һәрбер һәрберебезгә дә насыйп иләсә дә онытмаска. Әгәр дә без тырышабыз икән, Аллаһ Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп сорыйбыз икән, әгәр дә үзебезнең нәтиҗәбезне беләбез икән, телибез җәннәткә керүен, Аллаһ Тәгалә безнең иманнарыбызны юкка чыгармый. Ләкин әгәр дә кеше үзе адашуын тели икән, әгәр дә үзе гөнаһ кылыйм дип йөри икән, инде кардәшләрем монда үзендә гаеп. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтми, мин адаштырам мөэминнәрне дип. Юк. Адаштам залимин, гаделсезлекләрне, фасикин, фасик булган кешеләрне. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә алардан безгә булмаска насыйп әйләсә иде. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.